Рауль Фәйзуллин туган тел турында бер шигырь. И кардәшем, бер хаҗатсыз кайчак телне шундый бозып сөйлисең, ил колагын кырлап, халкыңның рухын рәнҗетәмен динисең. Мескенләнмә, бакый гомер килгән, тел байлыгын итмә кадерсез. Бер уйласаң, илаһи бит, изге, кеше әйткән аваз, һәрбер сүз. Һич мәртәбә түгел туган телдә, җиңешенә карап сөйләшү. Көчле, горур сөйләш, кирәк икән хаким телләр торсын көнләшеп. Иренмәсен, туган телнең асыл байлыкларын ачарга. Без ваемсыз булсак, чит-ят сүзләр хазинәне зер басарга. Ана телен ватып бозып сөйләп, кешелегең генә төшә бит. Карама тел яман шир булып, яңа буыннарга күчә бит. Күп телләрне белү яхшы шөгыль. Туган телең үги калмаса, җаным салып әйткән сүзең синең аша балам аңласа. Мәгълүм, дөнья көтү, заман өчен файдалырак телләр барыда. Тик шунсы хак, фәкать туган телдә иманыңа, кеше җанына. Киләчәкнең башы бүгенгедә, нинди шатлык кортлык көнендә. Оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә.